Борын бөлгесін турайту бойынша операция нәтижелерінен қанағат болмаған пациент медицина клиникасына қарата дағуа белән судка мөрәҗәгать итә. Дәгъвачы медицина оешмасы үз бурычларын тиешенчә үтәмәде дип раслый. Җавапчы дәгъва белән килешми һәм дәгъвачының барлык проблемалары клиника хирургы киңәшләрен үтәмәү нәтиҗәсендә килеп чыккан дип раслый. Дәгъвачы үтенешнамәсе буенча суд тарафыннан суд медицина экспертизасы билгеләнгән. Сыйфатсыз медицина хезмәтләре күрсәтелгәндә нинди очракларда штраф түләттерелергә һәм әхлакый зарар компенсацияләнергә тиеш булуын судья Әнәс Нуриев ачыклаячак. Барыгызның да басуыгызны сорыйм. Суд килә. Барыгызда утырыгыз. Хезмәт күрсәтү турында шартнаманы өзү, сыйфатсыз үткәрелгән операция өчен 48 мең сум күләмендә түләнгән акчаны кире кайтару, 100 мең сум күләмендә әхлакый зарарны компенсацияләү, 24 мең сум күләмендә штраф һәм дәүләт пошлинасын түләү чыгымнарын түләттерү турында Салихов Айдар Ирек улының ТАП+ клиникасы җаваплылыгы шикләнгән җәмгыятенә карата дәгъвасы буенча граждан эше карала. Сәркәтип, яклардан килү турында хәбәр итегез. Хөрмәтле суд, якларга хәбәр ителде, алар утырышта катнашалар. Суд утырышы беркетмәсе аудиоязма чараларын кулланып башкарыла. Рәхмәт. Суд процесста катнашучыларның шәхесен билгеләргә тиеш. Шәхесне раслаучы документларыгызны тапшырыгыз. Суд эшне асылы буенча карарга күчә. Дәгъвачы сезгә сүз бирелә. Рәхим итеп, трибуна артына узыгыз. Хөрмәтле суд, минем белән килеп чыккан хәлне ачыклап ярдәм итүегезне сорыйм. Мин септопластика борын бүлгесен турайту буенча операция ясарга булдым. Һәр чак кына борынсыз калмадым. Ничек инде борынсыз аңлатып бирегез әле? Минем балачакта ук борын бүлгесе туры түгел иде. Ничек шулай килеп чыкты? Берничә тапкыр инде борыным сынган иде. Малайлар белән сугышкан идем, җайсыз гына җыгылган идем. Булды инде анда хәлләр. Менә шуңа күрә борын белән минем һәрчак проблемаларым бар иде инде. Миңа борын аша суларга кыен. Шуңа күрә гел башым авырта, борыным тыгыла, еш кына миңа салкында тия. Кыскасы, бу миңа бик камашаулы иде. Бер качанда борын тутырып сулый алмый идем мин. Бик озак кына акча җыйдым. Һәр хезмәт хакыннан хыялымны тормышка ашыру өчен дип акча калдырырга булдым. Операция арзан түгел бит. Клиниканы да бик җентекләп сайладым һәм менә ТАП+ клиникасына мин барырга булдым. Аларга килгәч бер сүзем дә юк. Мине бик яхшы каршы алдылар. Барысын да сөйләделәр. Әлеге операциянең ничек уздыруларын һәм нәтиҗәсе нинди булачагы турында архив фоторәсемнәр дә күрсәттеләр. Мин консультация уздым, кирәкле анализларын тапшырдым. Аннан соң операция датасын билгеләделәр. Сез клиника белән шартнама төзедегезме соң? Әйе, әлбәттә. Түләүле медицина хезмәтләре күрсәтү турында шартнама төзедек. Ул септопластика борын бүлгесе турайту инде, хирургия операциясы. Клиника кассасына 48 мең сум акча түләдем. Бу суммага операция үзе дә 3-4 көн бер кешелек палатада булуда кергән. Документларыгызны Сәркәтип баша тапшырыгыз. Шулай да хирург эшендә сез нәрсә белән канәгать түгелсең? Сыйфатсыз медицина хезмәте күрсәтү нәтиҗәсендә минем сәламәтлегемә зыян килде. Хәзерге вакытта ике яктан борын аша суларга авыр һәм башымда бик каты авырта. Операциягә кадәр һәм аннан соң да борыныма томография ясаткан идем. Риноскопия нәтиҗәләре бар. Анда борын бүлгесенең бик нык кәкрәйгән булуы күренә. Шулай ук борын аша сулау кыенлашкач, борыным тыгылгач, операциядән соң башка клиникага да мөрәҗәгать иткән идем. Кабат ясалган риноскопия күрсәткәнчә, борын бүлгесе дөрес формада түгел. Тагын да җентеклебрәк сезгә минем вәкилем сөйләячәк. Тикшерү нәтиҗәләре булган документларны тапшырыгыз. Җавапчы, сез бу документлар белән танышмы? Әйе, хөрмәтле суд, таныш. Дәгъвачы, рәхмәт. Утырыгыз. Вәкилегезгә сүз бирелә.
Хөрмәтле суд, без үзебезнең таләпләребезне тулысынча хуплыйбыз. Безнең үтенечнамә буенча суд тарафыннан суд медицина экспертизасы билгеләнгән иде. Әлеге эксперт нәтиҗәләре буенча ышаныч белдерүчемә борын һәм борын бүлгесенең барлыкка килгән гетероген деформациясе, борын бүлгесенең уң якка кискен кәкрәюе, борын бүлгесенең перфорациясе якынча 1 см булуы беленә. Күргәнебезчә, суд медицина экспертизасы ышаныч белдерүчемә медицина ярдәме күрсәтүдә җитешсезлекләрне ачыклады. Дәгъва вәкиле, әйтегез әле, ышаныч белдерүчегез җавапчы белән тыныч юл белән конфликтны җайга салырга теләдеме соң? Әйе, хөрмәтле суд, ышаныч белдерүчем җавапчы адресына яклар арасында төзелгән шартнамәне үтәүдән бер яклы баш тарту турында хәбәр җибәргән иде. Анда шулай ук шартнама буенча түләнгән акчаларны кире кайтару турында да мәгълүмат бар иде. Ләкин җавапчы тарафыннан бернинди дә җавап булмады. Җавапчының сөйләшергә теләмәве килеп туган хәлне тагын да Сез монда ничек матур итеп сөйлисез? Җавапчы сезгә сүз биреләчәк. Дәвам итегез. Судка аңлатасым килә. Септопластика безнең очракта хирургия операциясе гына түгел, ул әле эстетик операцияда. Ул физиологик дефектны бетерә, ләкин аның ничек үткәрелүе, ягъни косметик эффекты да бик мөһим. Чөнки операция кешенең битенә ясала. Әлеге клиника хирургы үзенең вазифаи бурычларын үтәүгә салкын караган безнеңчә. Медицина оешмасы үз йөкләмәләрен тиешенчә үтәмәгән, дәгъвачыга тиешле медицина хезмәте күрсәтелмәгән. Сезнең беттеме? Әйе, минем әлегә бетте. Рәхмәт, утырыгыз. Җавапчы менә хәзер сезгә сүз бирелә. Рәхмәт итегез. Хөрмәтле суд, Табиб Плюс клиникасының җаваплылыгы шикләнгән җәмгыятенә нигез салучы һәм директоры мин булам. Мин дәгъвачының дәгъвасын аңламыйм. Клиникабыз яхшы, шикаятләр дә булганы юк. Үз чиратында әйтеп китәсем килә. Безнең табиблар һәм кеше медицина персоналлары барысы да югары медицина белемле. Шул очрактан әйтәсем килә, аларның башка учреждениеларда да эш тәҗрибәләре бар. Септопластикада борын бөлгесен турайту буенча бик киң таралган операция. Пациентларны операциядан соң берничә көннән соң өйгә кайтаралар. Реабилитацияны алар табиб янына үзләре йөреп, барлык киңәшләрне үтәп, өйдә узалар. Операцияларны еш ясау сыйфатлы дигән сүз түгел әле ул. Сезнең бик яхшы дигән белгечегез миңа шул кадәр мәшәкать китереп чыгарды. Дәгъвачы, тынычланыгыз. Җавапчы дәвам итегез. Дәгъвачы безнең клиникага килеп, медицина хезмәтләре күрсәтү турында шартнамәгә үзе кул куйды. Һәм шунда ук ирекле үзе операциягә ризалык бирде. Анда килеп чыгарга мөмкин булган барлык эзлегүләр дә шул исәптән асимметрия, күз төпләре күгәреп чыгулары, тән температурасы күтәрелүе, күз яки баш авыртулары акка кара белән язылган иде. Дәгъвачыга барлык киңәшләр бирелде. Ул аларны үтәмәгән инде. Ялганлыйсыз. Мин барлык киңәшләрне дә үтәдем. Хәзер миңа яңадан операция кирәк булачак, белештем инде. Мин судка эксперт чакыруны теләп итәм. Дәгъвачы, тынычланыгыз. Әйтергә сүзегез, вакытыгыз булыр. Җавапчы, әйтегез әле, дәгъвачыга нинди киңәшләр бирдегез сез? Клиникадан чыкканнан соң 2 тәүлеккә дәгъвачыга бәйләү эшне алыштырырга. Һәм инде хлоргексидин белән 7 көн дәврында эшкәртергә дип, антибиотиклар эчәргә. Эш атна физик эшләр белән шөгыльләнмәскә дип киңәш ителгән иде. Дәгъвачының борыны белән бар да яхшы иде. Белмим, бәлки ул тагын кабат йыгылгандыр, нәрсәдер булгандыр. Әмма ләкин аның барсы да әйбәт иде. Ул бит 10 көн дәврыннан соң табиб янына килде. Гипсын салдырды. Гипсны салдыргачтын да бер айдан соң килеп бар да әйбәт иде. Судта операция ясаган хирургның ассистенты да бар. Җавапчы, сезнең беттеме? Әйтелгәннәргә минем тагын истәрлегем юк. Алга таба минем вәкилем чыгыш ясаячак. Рәхмәт. Утырыгыз. Дәгъвачы, минем сезгә бер соравым бар. Җавапчы уйлаганча, бәлки сез үзегез дә клиника биргән киңәшләрне үтәмәгәнсездер. Мин бик җаваплы кеше.
барлык киңәшләрен дә үтәдем. Дәгъвачы судка мөрәҗәгать иткәндә торып мөрәҗәгать итәргә кирәк. Жавапчы әйткәннәрнең барысы да ялган. 10-нчы тәүлектән соң гипсны салдырганда борынның симметрия дөрес килеп чыкмаган. Бер айдан соң табига килгәндә фоторәсемнәрне дә күрсәттем. Соңыннан соң мин шалтыраттым. Миңа әйткән иде, 1-6 айдан соң операциядән соң борыныгыз төзәлә дип, миңа бернинде бүтән киңәш тә булмады. Клиникага ялай алгарга кирәкми. Җавапчы тынычланыгыз. Дәгъвачы операциядән соң күпме вакыт узды? 7-нче ай бара инде, ләкин бер нәрсә дә үзгәрми. Бу операциядә күпме акча туздырдым. Буларны төзәтү өчен тагын да күпме акча кирәк, анысын Алла гына белә. Рәхмәт. Аңлашылды. Утырыгыз. Җавапчы вәкиле сезгә сүз бирелә. Хөрмәтле суд, без дәгъваны танымыйбыз. Дәгъвачы үз сәламәтлегенә салкын караган дип саныйбыз. Дәгъвачы операциядән соң бары тик бәйләтергә генә килгән һәм тагын бер тапкыр табибка күренгән. 4 ай узганнан соң клиникага бөтенләй килмәгән. Дәгъвачы аны хирург чакырырга тиеш дип әйтә. Хөрмәтле суд, хирург аны гомумән чакырырга тиеш түгел. Дәгъвачыны медицина хезмәтләрен күрсәтү күләме һәм аның методикасы белән таныштырдылар. Һәм шулай ук операциянең организмга ничек тәэсир итәргә мөмкин булу турында да кисәткәннәр. Ул барысын да укып, үз кулын куйды, барысы белән дә танышып. Дәгъвачыга операциядән соң тагын нәрсә эшләргә кирәк, кайчан табибка күренергә кирәк икәнлеген барысын да аңлаттылар. Әмма дәгъвачы әлеге күрсәтмәләрне үтәмәгән. Клиника тарафыннан шартнама шартлары тулы күләмдә һәм тиешле сыйфатта үтәлгән дип саныйбыз. Судка мөрәҗәгать иткәндә дәгъвачы күрсәткән җитешсезлекләр аның субъектив фикере генә дип саныйбыз. Дәгъвачыга нәкъ менә шул табиб белән үзе килештергән операция салган. Операция сыйфатлы башкарылган, тиешле нәтиҗәгә ирешелгән. Операциядән соң да эзлегүләр булмаган. Шуңа бәйле рәвештә дәгъвачының җавапчыдан медицина хезмәте күрсәтү шартнамәсе буенча хезмәт күрсәтү бәясен түләттерү, ахлакый зарарны компенсациялау, шулай ук штраф түләттерү турындагы таләпләре нигезле түгел дип саныйбыз һәм канәгатьләндерелергә тиеш түгел. Безнең шулай ук шаһитыбыз, ул да булса хирург ассистенты бар. Аны чакыруыгызны да сорыйбыз. Кызык икән. Дәгъвачы. Сезнең беттеме? Әйе, әлегә бетте, хөрмәтле суд. Рәхмәт. Утырыгыз. Якларның тагын өстәмәләре бармы? Әйе, безнең бар, хөрмәтле суд. Ышаныч белдерүчем Мәскәүнең алдынгы 2 хирургы белән онлайн консультация үткәргән иде. 2 хирургның да фикере шундый. Ышаныч белдерүчемә диагностика үткәргәндә, аңа операция ясауда һәм операциядән соң дәвалаганда медицина ярдәме күрсәтү стандартларын бозу факты күзәтелгән. Һәм без дәгъва белән бергә суд медицина экспертизасы бюросы экспертын чакыру турында үтенечнамә җибәргән идек. Экспертны бирегә чакыруыгызны сорыйбыз. Рәхмәт. Утырыгыз. Эксперт трибуна артына узыгыз. Рәхмәтегез. Үзегез белән таныштырыгыз. Хөрмәтле суд, мин Валиева Мариям Нурислам кызы, суд медицина экспертизасы бюросы хезмәткәре. Югары медицина белемем, белгечлегем буенча 20 ел эш стажым бар. Хөрмәтле эксперт, судка аңлатыгыз әле. Дәгъвачының хәле чыннан да шундый җитдиме һәм әлеге җитешсезлекләр сыйфатсыз медицина нәтиҗәсеме? Хөрмәтле суд, үзем биргән әлеге эксперт бәямәсен раслыйм. Септопластика операциясының максаты борын бүлгесен турайту иде. Борын аша сулыш алу авырайганда, еш кына салкын тию авырулары, баш авыртулар булганда операция ясарга тәкъдим ителә. Хөрмәтле эксперт, без моның барысын да аңладык. Әйтегез әле, дәгъвачының сәламәтлеге начарлануга нәрсә сәбәп булган? Хәзерге вакытта гражданин Салихов Айдар Ирек улында борын һәм борын бүлгесенең барлыкка килгән ятроген деформациясе, борын бүлгесенең уң якка таба нык кәкрәюе,
Burun bulgusының перфорациясы якынча 1 см булуы күзәтелә. Biz операцияның уңышсыз нәтиҗәләре TAP+ клиникасы белгечләренең операция уздыргандагы гамәлләре белән турыдан-туры бәйле дигән нәтиҗәгә килдек. Бу мәсьәләне оператив юл белән генә төзәтеп була. Рахмет, утырыгыз. Җавапчы вәкиле, сезнең тагын нидә булса өстәмәләр бармы? Әйе бар, хөрмәтле суд. Судка шаһитның дәгъвачыга операция ясаган хирургның ассистентын чакыруыгызны сорыйбыз. Бик яхшы. Шаһит, трибуна артына узыгыз. Үзегез белән таныштырыгыз. Хөрмәтле суд, мин Гамиров Алмаз Гаязулы булам. Мин TAP+ клиникасында хирург ассистенты булып эшлим. Минем югары белемем дә бар. Бүген карала торган эш буенча нәрсә әйтә аласыз? Дәгъвачының безнең клиникада операция ясавын мин раслыйм. Аңа без борынның бүлгәсен турайттык һәм мин бу операция хирургның ассистенты булдым. Септопластиканың үзенчәлеге шунда 3-4 көн операцияннан соң борын шешенеп тора. Аннан гадәттә бер атна эчендә бу шеш юкка чыга. Аннары инде 2 атнадан соң гипс һәм җиләр салдырына. Дәгъвачы безнең клиникага 1 ай узгач килде. Ул вакытта без тикшерү уздырдык, бернинди деформация да табылмады. Аннары нишләп ул гомумән юкка чыкты. Менә бездә операция беркетмәсе дә бар. Мин үзем эшлекле кеше, һәр вакыт сезгә йөри алмыйм мин. Сезнеңчә мин борынымны үзем боздыммыни? Нәрсә әйтәсең инде? Һәр кеше үзен сәламәтлеге үзе кайгырга тиеш. Сезнең беттеме? Бетте, рәхмәт. Операция беркетмәсен сәргәтип аша тапшыруыгызны сорыйм. Рәхмәт, утырыгыз. Якларның тагын өстәмә аңлатмалары бармы? Әйе бар, хөрмәтле суд. Рәхмәт итегез. Без бәйләмәдә күрсәтелгән эксперт нәтиҗәләре белән килешмибез һәм кабат суд медицина экспертизасын үткәрүен сорыйбыз. Сезнең үтенечнәмә аңлашылды. Утырыгыз. Суд урында киңәшләшеп, белдергән үтенечнәмәне кире кага. Чөнки эш материалларында булган экспертиза безнең Граждан процессуаль кодексының барлык таләпләренә туры килә. Ул ачык һәм тулы. Шуңа күрә үтенечнәмәгез кире кагыла. Шуның белән эшне асылы буенча карау тамамланды. Судта фикер алышуга күчә. Таләпләрне хуплыйбыз. Аңлашылды. Җавапчы. Таләпләрне канәгатьләндерүгә каршы киләбез, әлбәттә. Суд эш материалларын тикшерде. Карар кабул итү өчен киңәшмә бүлмәсенә китә. Барыгызның да басуыгызны сорыйм. Суд килә. Россия Федерациясе исеме белән карар игълан ителә. Хезмәт күрсәтү турында шартнаманы өзү, сыйфатсыз үткәрелгән операция өчен түләнгән акчаны кире кайтару, синопластика ясаганда китерелгән зыян нәтиҗәләрен бетерү бәясен түләттерү, әхлакый зарарны компенсацияләү, штраф түләттерү турында Салихов Айдар Ирекулының TAP+ клиникасы җаваплылыгы шикләнгән җәмгыятенә карата дәгъвасын өлешчә канәгатьләндерергә. TAP+ клиникасы җаваплылыгы шикләнгән җәмгыятеннән Салихов Айдар Ирекулы файдасына медицина хезмәт күрсәтү шартнамасы буенча 48 000 сум күләмендә хезмәт күрсәтү бәясен түләттерергә, 15 000 сум күләмендә әхлакый зарарны, 24 000 сум күләмендә штраф һәм 2140 сум күләмендә дәүләт пошлинасын түләү чыгымнарын түләттерергә. Моннан тыш, суд җавапчыдан 17 000 сум күләмендә суд экспертизасы чыгымнарын түләттерергә кирәк дип саный. Суд карарына яклар тарафыннан апелляция тәртибендә карар чыгарган суд аша 1 ай эчендә шикаят бирелергә мөмкин. Яклар, сезгә суд карары аңлашылдымы? Аңлашылды. Аңлашылды. Шуның белән процесс тамам.